15 февраль Qozon shahari 1 Moy maydoni Musa Jalil haykali. Bugun ул иртәннән үк чәчәкләргә күмелде. Инде республикабызның башка районнарында да каһарман шагыйребезне зурлап искә алдылар. Мисал өчен Минзәлә районында. Герой шагыйрь 1941 елда бу калада 2 ай дәвамында хәрби сәяси курсларда белем ала. Вакытлыча Минзәләгә эвакуацияләнгән Мәскәү хәрби сәяси училищесында укый. Ул хәзерге Минзәлә педагогия күллияте бинасында урнаша. Минзәләдә Муса Җәлил исемен мәңгеләштерү уңышлы оештырылган. Менә шушы күллият бинасына 1985 елда Муса Җәлилгә багышланган истәлек тактасы куела. Инде 2010 елда күллияткә Муса Җәлил исеме бирелә. Тагын да соңрак 1970 елда күллияттә Муса Җәлилгә багышланган музей ачыла. Нашему музею в 2020 году исполнилось 50 лет. Мы первый музей Мусы Җәлиля, который был открыт. Не было еще в Казани, не было на родине. Минзәлә халкы Җәлилнең үзләренә килүен бик шатланып кабул итә. Төрле очрашуларга чакыралар, сөйләшеп, күрешеп калырга ашыга халык. Җәлил үзе дә бу шәһәрне бик якын итеп кала. Биредә ул 8 шигырен яза. Наш музей мемориальный музей, он здесь жил, учился. У нас нет его таких личных вещей, но есть такие предметы, которые мы называем подлинниками. Их касалась рука поэта. Вот сидя на этом стуле, Муса Җәлил играл вот на этой мандолине. Шулай ук биредә шагыйрь автографы белән берничә китап саклана, хатларының күчермәләре дә урын алган. Муса Җәлил белем алган хәрби сыйныф күренеше беренче каттагы казармалар тасвирланган. Кунакларга буларның барсы хакында да җентекләп сөйләделәр. Гомумән, Минзәләдә музейдан кала Муса Җәлил исемен йөртүче урам, парк бар. 1970 елда бюсты куела. Бүген Минзәлә Муса Җәлил белән бәйле тагын бер чара белән истә калачак. Ул каһарман шагыйрьгә багышланган көрәш турниры. Чара Сабир Өмәтбаев исемендәге Минзәлә Татар дәүләт драма театры артистларының Муса Җәлилгә багышланган чыгышы белән ачылып китте. Безгә бик тә дәрәҗәле бу ярыш Минзәлә җирлегендә шушы республика күләмендә Муса Җәлилнең 115 еллыгына багышланган көрәшне кабул итү. Biz burada 28. Tatlı Vatan Tutarslan gazetesi haberler kullanmakta kreş turnuirine ajıyılır. Vatan Tutarslan gazetesinde de Musa Җәлилнең bizinin rolü var. Onun biyografisinde bizim gazete zor oynanan 2022-2023 yıllarda sosyal Kızıl Tatarstan gazetesinde işlenen birinci şiirleri şunda basılan. Ачылыш тантанасы бүләкләүләргә дә бай булды, мактаулы исемнәр бирелде. Минзәлә районының көрәш ветераннарын да зурладылар. Шулай ук көрәшчеләр Россиянең спорт осталары дигән исемнәргә лаек булдылар. 2020 ел нәтиҗәләре буенча иң яхшы җыелма команда, тренер, спортчылар, татарча көрәшне чагылдырган иң яхшы журналистлар билгеләп үтелде. Алар арасында татарлар программасында чыгучы көрәшчеләр сәхифәсе дә бар иде. Каһарман шагыйребез, көрәшче шагыйребез, героебыз һәм безнең татар көрәше алар ничектер берсе белән берсе тиңдәшләр кебек. Һәм инде икесе дә безнең милләтебезнең язмышы, аның холкы, аның ныклыгы, аның тәвәккәл һәм максатчанлыгы турында сөйли һәм безнең көрәшебез дә халкыбызны бигрәк яшьләребезне менә шушы максатта тәрбияләргә булыша. Көрәшче кеше бу тормышта да югалып калмый һичшиксез. Минзәлә шәһәренең Юнис буз сараенда узган көрәш бәйгесендә 48 команда, 391 кеше бил алышты. Бөтен кеше кереп көрәшәләр. Элек бит бар 10 кеше команда, все артык булмый. Безнең тәртип шулай. Белмим кемгә ничек үткәрә. Күпме кеше килде, бөтен кешене кертәбез, яздырабыз, көрәштерәбез. Рәхип Фәйзуллин үзе дә танылган көрәшче, чыгышы белән Минзәлә ягыннан бу төбәк көрәшчеләре белән чынлап торып горурлана ала. Бүген дә Минзәләнең үзендә 150дән артык бала көрәш түгәрәгенә йөри. Районыбызда барлыгы 22 татарча көрәш буенча спорт остасы чыккан. Ул теге нык күп, башка районнар белән чагыштырганда да күп. Ул бездә основном балалар көрәше яхшы уровеньда
районыбызда 6 тренер эшли. Инде бераз тарихка күз салыйк. Муса Җәлил исемендәге көрәш ярышын балтачлар 13, Чаллы батырлары 9, Әлмәтләр 6, Түбән Камалар 5 мәртәбә аткан. Инде нәтиҗәләргә килсәк, быел турнирда яңалык та бар иде. Финал ярышларында иң яхшы көрәш алымы күрсәткән батырга Ильяс Галимов исемендәге махсус бүләк тапшырылды. Аңа Кукмара егете Илсур Гыймадетдинов лаек дип табылды. 10 үлчәү авырлыгында җиңү яулаган көрәшчеләр 50, 30, 20 мең күләмендә акчалата бүләкләргә лаек булды. Команда җиңүенә килсәк, Әлмәт 1-нче, 2-нчедә Чаллы, Теләче 3-нче урында калды. Гөлия Садыйкова, Татарлар, Казан, Минзәлә.